إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهدد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه Барча галәмнәрне юктан бар кылып, безне үзенең чиксез нигъмәтләрендә, сый-хөрмәтләрендә яшәтүче Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә мең-мең шөкерләребез, мактау вә олуглауларыбыз булсын. Җирләргә дә, күкләргә дә Аллаһның рәхмәте булып килгән сөекле пәйгамбәребезгә, күңел түрләребездән чыккан догаларыбыз Аллаһ Тәгаләнең сәламе һәм салаваты булсын. Газиз кардәшләрем, иң элек үземне, аннары соң сезне тәкъвалыкка чакырам. Аллаһ Субханәһү вә Хак Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтте, Йә әйюһәлләзинә әмәнүттәкуллаһа хакка тукатиһ, вә лә тәмутунна илля вә әнтум муслимун. Әй иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгаләгә тиешле дәрәҗәдә тәкъва булыгыз һәм мөселман булмаган хәлдә Аллаһ хозурына кайтудан сакланыгыз. Шулай ук Аллаһ Тәгалә әйтте, Я әйюһән-нәс, әй кешеләр, иттәку раббакумулләзи халакакум мин нәфсин вахидә. Сезләрне бер җаннан, бер тәннән яраткан, юктан бар кылган Раббыгызга тәкъва булыгыз. Вә халака минһа зәүҗәһа вә бәссә минһума риҗалән кәсира. Һәм Аллаһ Тәгалә шушы ир затын юктан бар итеп, шул ир затына хатын-кызын, хатын-кыз, аның парын бирде, һәм шушы ир белән хатыннан күпме ирләр, күпме хатын-кызларны халык кылды, юктан бар итте. Ваттакуллаһәлләзи тәсәәлүнә бихи вәл архам. Аллаһы Тәгаләнең исеме белән сез бер-берегезгә мөрәҗәгать итәсез. Аллаһ исеме белән бер-берегезгә, бер-берегездән сорыйсыз Аллаһ өчен. Һәм Вәл архам, Аллаһ Тәгалә әйтте, туганлык җепләрен өзүдән сакланыгыз, туганлык җепләрен саклагыз, диде. Инналлаһа кана алейкум ракыйба, Аллаһ Тәгалә һәрбер эшегезне күзәтеп, күреп, белеп торучы булды. Газиз кардәшләрем, изге Рамазан ае Үтеп китте. Шушы изге айда тырышлык кылган һәр иман иясенең күңеле күпме керләрдән, күпме пычраклардан тазарды, күпме каткан бәгырьләр җебеде, нечкәрде. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ йортлары, мәчетләр иман ияләренең күплегеннән гөрләп торды. Рамазан ае китте. Ләкин Рамазан китү белән янә мәчетләребез бушап калмаса иде. Изгелекләребез туктамаса иде. Сахих Муслимда килә, Суфьян әс-Сакафи, Суфьян ибн Абдиллаһ әс-Сакафи радыяллаһу анһу пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм янына килеп, Я Расүләллаһ, миңа Исламда, динебездә шундый бер сүз әйт, сүз өйрәт, синнән башка, синнән ишеткәннән соң моны һичкемнән сорамасмын, диде. Шуннан соң пәйгамбәребез аңа кыска, әмма бик тирән мәгънәле сүзләр әйтте, Кул әмәнтү билләһи суммәстәкыйм, диде. Әйт, диде, мин Аллаһка иман китердем, әйт, мин Аллаһка иман китердем, дип, Суммәстәкыйм, кыска гына сүз өстәде, соңыннан шушы әйткән сүзеңә тугры кал, диде. Шушы әйткән сүзеңә истикамәтле булып кал, диде. Бер караганда, күпләр өчен иман кәлимәсен әйтү авыр, артык авыр эш түгел кебек. Әмма ләкин безне менә шушы икенче өлеше аеруча уйландырырга тиеш. Әйтеп була, Ләкин шушы әйткәнеңә истикамәтле булып калу, тугры булып калу, шушы әйткәнеңә каршы килә торган гамәлләр кылмау, менә монсы бездән бик зур тырышлык, бик зур сабырлык һәм мәшәкатьләнү таләп итә. Әйе, иманың, иман китердем дип әйт һәм үзеңнең иманыңа тугры кал, диде. Әле кан тамырларың буйлап кан йөри икән, шушы каның туктаганчы, Үпкәң сулыш алудан туктаганчы, йөрәгең тибүдән туктаганчы шушы сүзеңә, динеңә, иманыңа истикамәтле бул, диде. Шуңа күрә истикамәтле бул динеңә, тугры кал Рамазанда да. Тугры кал Шәүвәлдә дә, Шәгъбанда да, Раҗәбтә дә һәм башка айларда да. Аллаһ Тәгаләнең каршына кайтып, Аның каршына килеп басканчы, үзеңнең иманыңа тугры кал, диде Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи ва сәлләм. Һәм, җәмәгать, дөньяда берникадәр хезмәт иткәннән соң, үзеңнең гаиләңә, үзеңә җитәрлек мал-мөлкәт туплаганнан соң, Бераз ял итеп тә алырга була. Мәсәлән, кемдер җәй буе эшли, эшли, эшли дә, кыш көне бераз ял итә, җәй көне җыйган акчаларына яши. Кемдер атна буе эшләп, бераз шимбә яки якшәмбе ял итеп ала. Кемдер ел буе эшләп, каядыр аннары соң ял итергә Китә һәм яңа көчләр белән кайта. Дөнья хезмәтендә ял итергә була. Ләкин дин ул хезмәт түгел. Дин ул безнең тормыш рәвешебез. Гыйбадәт ул хезмәт түгел. Без намазга эшкә барган кебек бармыйбыз. Безнең ул тормыш рәвеше. Шуңа күрә гыйбадәттән, диннән, иманнан, тәкъвалыктан, мөхтәрәм җәмәгать, намаздан, уразадан ял итеп булмый. Ул чөнки гыйбадәт. Без, без шушы гыйбадәтне кылганда ял итергә өйрәнергә тиешбез. Без намаз укыганда ял итергә өйрәнергә тиешбез. Түгел анда намаздан соң ял итергә. Һә, менә намаз укыйбыз да, аннан ял итәбез. Менә һә ураза тотабыз да, аннан ял итәбез. Юк, җәмәгать. Гыйбадәттән ял итеп булмый. Шуңа күрә кемдер, мин инде атна буе намаз укыдым да укыдым, кая әле шимбә, якшәмбе Бераз гына ял итим әле, дип әйтә алмый. Мин инде атна буе мәчеткә йөрдем, кая әле берничә көн мәчеткә бармыйм әле, дип әйтә алмый. Шуңа күрә гыйбадәттән ял юк, җәмәгать. Кемдер, Алла сакласын, Рамазан буе тырышты да, 11 айга китте тагын ялга. Инде киләсе Рамазанга хәтлек яшәсә, тагын бәлки килер. Алай ярамый. Хасануль-Басри, табигыйннардан иң зур галимнәрнең берсе булган, әйткән, Аллаһы Тәгалә мөэминнең гыйбадәтенә үлемнән башка әҗәл бирмәде, ди. Гыйбадәтнең әҗәле кайчан килә? Кайчан синең әҗәлең килә. Кайчан синең богазыңнан үлем фәрештәсе килеп җаныңны ала, менә шунда синең гыйбадәтеңнең дә әҗәле җитә. Соңыннан Аллаһының Коръәнендә, Коръәндә килгән Аллаһының аятен укыды, Хиҗр сүрәсе 99 нчы аят, Ва'буд раббәкә хәтта я'тиякәл якыйн. Гыйбадәт кыл Раббыңа, хәтта сиңа һичшиксез булган әҗәлең килгәнче, ди. Богазыңнан җаныңны суырып алганчы, гыйбадәтеңне кыл, диде. Менә шуңа күрә, җәмәгать, бу гыйбадәттән, Аллаһының диненнән ифтар кылып булмый. Шуңа күрә Гомәр ибн Габделгазиз хәлифә булгач, үзенә өч галимне чакырды. Өч остаз килеп аңа нәсыйхәт бирде, һәм шул остазларның берсе нәрсә диде? Уразага кер, диде. Әҗәлең ифтар булсын, диде. Уразага кер, әҗәлең ифтар булсын, ди. Ничек ул әҗәлең? Без бит уразага керсәк, ахшамда авыз ачабыз. Юк. Нинди ураза? Бу дөньядан уразага кер, диде. Әҗәлең ифтар булыр, диде. Ягъни, Аллаһ хозурына киткәч, җәннәттә, менә шунда ял итерсең, диде. Шуңа күрә 95 нче елнымы мәдрәсәгә баргач, Чаллыда, безне инде утызлап ир-егет, мәдрәсә директоры хәзрәт нишләтергә белми, безнең бит көчләрне каядыр куярга кирәк, бүген кирпечне монда күчереп куябыз, аннан соң кирпечне монда, кыш буе кар көрәтә. Без инде шулай, хәзрәт, кайчан ял итәбез соң, дип керәбез дә, Җәннәттә ял итерсез, шәкертләр, дип әйтә. Әлхәмдүлилләһ, менә шул җәннәтне көтәбез инде. Шуңа күрә Аллаһның рәхмәте, җәмәгать, җәннәттә ял була. Әмма ләкин бу дөньяда без гыйбадәттә булырга тиешбез. Һәм кешенең гыйбадәт кылуда авырыксынуы, авырыксынуы, гыйбадәттән арып ял итәргә теләве, ул, җәмәгать, каян килә? Гыйбадәтнең тәмен тоя алмаудан килә. Гыйбадәтнең тәме юк. Нигә авыру кешенең ашыйсы килми? Мәҗбүри ашатасың. Чөнки ул аның тәмен сизми. Ә шул ук кеше сәламәт булгач, туктатып булмый. Корсагы тула, күзе туймый. Чөнки сәламәт, ризыкның тәмен таба. Менә шуның кебек, ни өчен безгә күп вакытта ураза тоту авыр? Ни өчен безгә менә шушында кыямнар тору авыр? Ни өчен тәхәҗҗүдкә тору авыр? Чөнки гыйбадәтнең тәмен тоя алмыйбыз. Ә гыйбадәтнең тәме Гөнаһлар сәбәпле китә. Шуңа күрә Госман ибн Гаффан, Аллаһ аннан разый булсын, әйткән, Күңелләрегез чистарса, дигән, эх, күңелләрегез чистарса иде, дигән, Коръән укып туя алмас идегез, дигән. Коръән укудан туя алмас идегез, дигән. Менә укый-укый да, булды, булды, эшләрем бар, юк, тагын укыйсы килә, тагын укыйсы килә. Чөнки нәрсә? Күңеле чистарган. Ә ни өчен без Коръәнне өстән укый башлаганда, кайчан астына төшеп җитәбез инде дип уйлыйбыз. Чөнки калебләребез чистармаган. Калебләребездә күп гөнаһ җыелган. Шуңа күрә хәтта дөньяда да шулай, җәмәгать. Дөньяда да шулай. Бер эшнең тәмен татысаң, Кереп чумасың шул эшкә, ризыгыңны онытасың, ашавыңны-эчүеңне онытасың, әйе, арганыңны онытасың, арганыңны онытасың. Хәтта дөньяви эштә шулай. Э, Муса галәйһиссәлам Муса галәйһиссәлам Аллаһ Тәгаләдән сорады, Хизрның кайда табып була дип. Аллаһ Тәгалә әйткәч, синнән гыйлемлерәк кеше бар дип. Ул китте Хизрны эзләп, Аллаһ Тәгалә нәрсә диде? Ике диңгез кушылган урында диде. Ике диңгез кушылган урынга барып җиткәнче туктамады. Аннары соң гына Коръәндә ничек килә? Ул үзенең арганын сизде ди. Арганын сизде ди. Менә моны тәфсир галимнәре әйтә, әгәр дә кеше үзенә ниндидер тормышта бер максат куеп, шул максатына ирешәм дип чумса, Аллаһ аңа шундый көч бирә, ул оныта. Йокысын да оныта, ашавын да оныта. Ул имтихан алдыннан безнең студентлар кебек. Әйе, ул ашамый да, эчми дә, ел буе укымаганны укый бер атнада һәм биреп тә чыга. Шуңа күрә, әлхәмдүлилләһ, җәмәгать, бер эшнең тәмен тапсаң, армыйсың да. Менә шуның кебек без әле бүген азаланабыз. Таравихларның тәмен таба алмыйча. Гыйбадәтнең тәмен таба алмыйча. Әгәр без аны тапсак, Без армас идек, без шул гыйбадәттә эчендә ял итер идек. Шуңа күрә сәхабәләр, безнең аермабыз нәрсәдә? Алар намазда, гыйбадәттә ял иткәннәр, ә без намаздан соң ял итәбез. Менә безнең аермабыз шунда. Шуңа күрә намаз бетсә, тизрәк кайтып китәр идем дип торабыз. Шулай бит? Тизрәк кайтып китәр идем дип торабыз. Сәхәргә дә соңга калмыйм микән инде дип борчылабыз. Ә сәхабәләрне карасаң, җәмәгать, нинди гаҗәеп кешеләр булган. Сәхабәләр килә, риваятьләрдә килә, ул балаларын йоклаткан һәм көтеп торган хатыны йоклап киткән. Хатыны йоклап китү белән Тизрәк торып, тәһарәтен-госелен алып, ул Раббысы янына ашыккан, намазга ашыккан. Әйе, бүген без кайвакыт балалар җоклап китсә, хатын миңа эләгер инде дип көтеп торабыз. Әйе, бәлки балалар җоклап китсә, может, хатын да миңа эләгер инде дип җокламыйбыз, көтәбез. Әйе. Ләкин сәхабәләр, әлхәмдүлилләһ, алар ир дә булганнар, көчле дә булганнар, ләкин хатыннары йоклап киткәч, алар бөтен нәрсәне калдырып, кая ашыкканнар? Аллаһ янына ашыкканнар. Тизрәк, тизрәк Аллаһ каршына басып, шушы гыйбадәтне кылып, шуның рәхәтен тойганнар. Менә җәмәгать, без бу әйбердән мәхрүм. Без әле моны тоя алмыйбыз. Без бик ерак әле моннан. Шуңа күрә Ай буе таравих укыдык та, фәрештә валчыгы дип йөри күрмәгез үзегезне. Әле без бик ерак, бик ерак әле без бу гыйбадәттән. Менә монда Аллаһының бер аятын китерәсем килә. Нәхл сүрәсенең 97 нче аяты. Аллаһ Тәгалә менә бу аятта безгә зур бер вәгъдә бирә. Ләкин бу аятны дөрес аңлау кирәк. Аллаһ Тәгалә әйтә, Ман амила салихан мин закарин ау унса. Аерма юк. Ул ирме ул, хатын-кызмы? Әгәр дә фахуа муъминун, әгәр дә бер кеше изге гамәл кылса, аерма юк, хатынмы, ирме? Һәм ул мөэмин булса ди, мөэмин булып, иман китереп, изге гамәл кылса, Аллаһ Тәгалә вәгъдә итә, фәләнухйияннәһу хаятан таййиба. Аны, ди, һичшиксез күркәм тормыш белән яшәтербез, ди. Һичшиксез, шикләнә күрмәсен. Аны күркәм тормыш белән яшәтербез, ди. Вә ләнәҗзияннәһум әҗрәһум би әхсәни ма кану ягъмәлун. Һәм аларга, ди, әҗер-савапларын бирербез, ди, алар кылганга карый күбрәк, ди. Күп мәртәбә күбрәк, артыграк итеп бирербез, ди. Менә шушы аятны кайберләребез аңлыйбыз, менә һәм мин изгелек кылам да, минем тормыш китә. Менә акчасы да җитәчәк, яхшы ат, яхшы йорт, яхшы гаилә, хатын да әйбәт була, балалар да әйбәт һәм һаман дөньяви күркәмлек көтә. Галимнәребез әйтәләр тәфсирдә, нәрсә диләр? Күркәм тормыш, хаятын таййибә, Аллаһ әйтте, күркәм тормыш вәгъдә итте. Иң элек нәрсә ул, диде? Ул менә синең Раббың белән мөнәҗәт кылу, сөйләшүеңнең тәмен тату, ләззәтен табу, диде. Аллаһы Тәгалә белән араңның нык булуы, диде. Аллаһының әмерен үтәп, мөхтәрәм җәмәгать, кайвакыт тәнең арса да, намазларда аякларың арса да, менә шуны уйлап, шуның рәхәтен, син бит Аллаһ юлында ара аякларың, тәннәрең Аллаһ юлында алҗый ураза тотып, менә шуны аңлап, шуның ләззәтен тою. Шуңа күрә, җәмәгать, күркәм тормыш, ул мал-мөлкәт, дәрәҗә һәм башка дөньяви нәрсәләр генә дип уйларга ярамый. Әлхәмдүлилләһ, 29 көн Рамазан мәдрәсәсендә укыдык, тәрбияләндек. Көндезләрен уразада булдык, кичләрен кыямнарда тордык. Кемдер шушы айда моңа кадәр, моңа кадәр кылган гөнаһларыннан туктагандыр. Әлбәттә, җәмәгать, менә бу айның әсәре, аның кешегә булган тәэсире булырга тиеш. Әсәр, әйтәләр, Муса Җәлил әсәре, Тукай әсәре, теге әдипнең әсәре диләр. Нәрсә ул әсәр? Әсәр ул аның калдырган эзе. Шагыйрь юк, ул инде китте, ләкин аның нәрсәсе калды? Бу дөньяда эзе калды. Шуңа күрә әсәр диләр, әсәрләре диләр, әдәбиятта укыйбыз, шулай бит. Әсәр ул гарәп сүзе. Ул сиңа, синдә калырга тиеш, Рамазан китсә дә, аның әсәре калырга тиеш синдә. Син Рамазаннан соң булган хәлдә калырга тиеш. Аның тәэсире безгә булырга тиеш. Һәм җәмәгать ураза гыйбадәте. Аның, әлбәттә, тәэсире калырга тиеш. Кайвакыт без кешеләргә сөйләсәк, мәсәлән, дүшәмбе көнне ураза тоткан пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм, атна кич, понедельник, четверг ураза тоткан дисәң, күп кеше авырыксына башлый, төрле гозер таба, төрле сәбәпләр таба. Һәм чыннан да ул аңа авыр кебек тоела. Ә менә Аллаһ Тәгалә нәрсә диде? Фәмән шәһидә минкумуш шәһра фәльясум. Рамазан аен күрдеңме, уразага кер, диде. Сорамый, эшең күпме, эшең бармы, кәефең бармы, җәйме, кышмы? Я Раббым, җәй бит инде, хәзер ял итик тә, кыш көне тотырбыз. Юк! Аллаһ Тәгалә әйтте, тот, диде. Берәребез каршы килдеме? Беребез дә килмәде. Тоттык. Бер көн түгел, дүшәмбе яки атна кич кенә. Ай буе тоттык. Үлмәдек. Шулай бит, тотып була икән. Аллаһ җиңеллек бирә икән. Әгәр дә инде ай буе тотып була икән, димәк, бер дүшәмбе тотып була. Атна кич тотып була, Гашураны тотып була, Гарәфәне дә тотып була, ай буе тот димәгән бит Аллаһ Тәгаләнең илчесе. Менә шуңа күрә, җәмәгать, Рамазанның әсәре, ул безне өйрәтте. Ай буе да тотып була икән. Әллә ике ай булса тота алмас идекме? Тотыр идек. Фарыз ике ай булса. Тотабыз. Аллаһ Тәгалә куша икән, тотабыз. Менә шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм безне чакырган икән, сакларга. Әйдәгез, хәзер әкрен генә аны гадәткә кертик. Кертик, дүшәмбе, атна кич, кемдер унөче, ундүрте, унбише, шулай бит. Бу сөннәтне саклыйк, бу безгә Рамазан өйрәтте. Коръән уку, бик күп кешеләр Коръән укыйлар. Әлхәмдүлилләһ, ай буена бик күпләр Коръәнне укып чыгарга тырышты. Көн саен бер парә, бер җуз укыды, кемдер атна буена укып чыга. Машалла. Була икән бит. Була икән бит. Димәк, ел дәверендә дәген Коръәнне укырга була. Үзеңә ниндидер максат, көнгә ничәдер бит Коръәнне куерга була максат итеп. Әлхәмдүлилләһ, укырга була икән. Шуңа күрә Рамазан безгә аны өйрәтте. Төнге намазларны укырга да өйрәтте. Менә бит көн саен килергә тырыштык. Бик күп кешедән мактанып әйтмиләр, ә ничектер сөенеп әйтәләр. Әлхәмдүлилләһ, бер көн таравихым калмады. Сәфәр булса да, тизрәк кайтып җиттем. Ә бит тәһәҗҗүдкә мәчеткә киләсе юк. Өеңдә, менә шунда тәһарәтең генә ал да, ятагың кырына, караватың кырына гына, хатыныңны да ерак җибәрмисең. Әйе, намазлыкны җәйдең дә, укып аласың. Ике рәкәгать монда. 20 дип әйтмибез. Икеме, дүртме? Була икән. Көн саен булмаса да, ләкин атнага ничәдер көн була икән. Менә безгә Рамазан шуны өйрәтте. Әлхәмдүлилләһ, күпме садакалар бирелде. Машалла, күпме кардәшләр чыкты. Кемдер зәкятен бирә, кемдер бер мохтаҗ гаиләне сорый, кемдер ифтар кылдыра. Машалла, күпме садака, күпме мал гыйбадәте кылынды Рамазанда. Була икән бит, башка вакытта да эшләргә. Ул гаиләләргә башка айларда да ярдәм итеп була икән. Менә шуңа күрә, җәмәгать, Рамазанның әсәре, Рамазанның тәэсире, әлбәттә, ул безгә булырга тиеш. Аллаһы Тәгаләнең изге ае килде һәм Раббысына китте. Иншалла, ул безнең гамәлләребезне дә алгандыр дип өметлик, өметләник. Орлыкларны салдык, Инде уңышын кыямәттә җыярбыз. Кемнең басуында ипи, ә кемнең басуында чүп-чар һәм алабута булыр, анысын инде бер Аллаһ белә. Шуңа күрә бер бабайга, Бабай, нигә намаз укымыйсың? Пенсияң килеп тора, хөкүмәт бөтен нәрсәсен бирә бит, дигәч, вакытың да бар бит, дигәч, хәзрәт, булмый инде, Алла Раббым ярдәменнән ташламасын инде, ди. Мәйтәм, син, бабай, нишлисең? Менә бәрәңге бакчасына яз көне бәрәңге чәчмисең. Көз көне көрәк тотып чыккансың оятсыз бәрәңге эзләргә. Һәм әйтәсең, нишләп минем бакчада бәрәңге юк микән, дисең. Әйе, бер нәрсә эшләми, тәһарәтен алмый, намаз укымый, уразасын тотмый. Бабай, намаз укы инде дигәч, оныгы, оныгы яшендәге бер кеше килеп, Эй, Раббым, ташламасын инде рәхмәтеннән, ди. Әйе, бәрәңге утыртмадым, яз көне, көз көне бирсен инде бакчамнан бәрәңге, ди. Әйе, алай булмый бит, җәмәгать. Алай булмый. Кемдер Рамазанда, әлхәмдүлилләһ, ипиен чәчергә тырышты, уразасын тотты, кыямын торды, изге гамәлдә булды. Ә кемдер Рамазанның ничек килгәнен дә, ничек киткәнен дә сизми калды. Шуңа күрә кемдер Рамазанда да Рамазанда булмады. Ул Рамазанда яшәсә дә вакыт белән, әмма гамәле белән ул Рамазанда түгел иде. Ә кемдер Рамазан үтеп, Шәүвәл килсә дә, аның Рамазан ае дәвам итә. Чөнки ул һаман гыйбадәтен кыла. Чөнки ул, әлхәмдүлилләһ, гыйбадәтен Рамазанга карап түгел, ул гыйбадәтен Раббысы ризалыгы өчен гомер буе кыла. Менә андый кешеләрнең Ифтарлары, авыз ачулары, чыннан да, җәмәгать, үлем фәрештәсе килгәч була. Әйе, була. Менә шуңа күрә Раббым Аллаһ безгә шушы гыйбадәтләребезне сакларга, гыйбадәтебездә дәвамлы булырга һәм тагын бер генә нәсыйхәт, шушы дәвамлылыкка ул бер мисал булып тора, Шәүвәл аеның уразасы. Сахих Муслимда килә, Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, кем Рамазан уразасын тотып, Әлхәмдүлилләһ, артыбызда Рамазан уразасы кабул булсын. Шәүвәлнең дә алты көнен тотса, ди, Шәүвәл ае беткәнче алты көнне тутырса, ул ел буе ураза тоткан әҗер алыр, ди. Әлхәмдүлилләһ, ел буе әҗер аласың, 30 һәм әле быел 29 гына булды, тагын алты көн тотып. 35 көн тотасың ураза, Ләкин гамәл дәфтәреңә фәрештәләр язып куя, ел буе бәндәм уразада булды. Ел саен шулай эшли алсаң, Алланың рәхмәте белән, син Аллаһ каршына килгәч, гомер буе уразада булган әҗер-савапны аласың. Менә бу Шәүвәлнең дә уразасын тотыгыз, хатыннарыгызны, үскән балаларыгызны, туганнарыгызны чакырыгыз, әҗер-савапны кулдан ычкындырмагыз. Баракаллаһу лана ва лакум фил Куръанил азим ва нафагъна бил аяти ва зикрил хаким иннаху һувал гафурур рахим.